кайнатма. Баронмы, Альбертмы? Кайсысы дөрес? Ничек җайлы, кемгә ничек? Кем сиңа барон дип дәшәм? Мен ойрасым сиңа, ойрасыңмы менә әтигә әйтәләр мәсәлән, лимон дип шалтыратсалар, димәк банктан шалтыраталар. Линарис дип шалтыратсалар, димәк актаныштан. Ләбиб дип шалтыратсалар, димәк эштән. Ойрарга була торгандыр. Барон дип күбрәк иҗат өлкәсендәге коллегалар дәшә. Алар өчен Альберт кайсы Альберт дигән сорау бирелми, җайлырак үзләре өчен дә. Күбрәк шул даирә кешесе икән аңлашыла инде. Яки ул Instagram тирәсеннән, яки ул берәр төрле медиа тирәсеннән, шул барон буларак белгән кешеләр инде. Калганнар, әлбәттә, анда үй тирәсендәгеләр, гаилә тирәсендәгеләрдән андый сүзне ишетелгән юк. Юк, барон дип дәшмәйни бер кеше дә. Әниң мәсәлән, барон килә монда ашарга дип. Үй тирәсе дип инде Әтнә районы, Туган як менә шундый классташлар арасында дөрес барон дигән ишетелә. Каян чыкты соң менә барон дигән сүз? Шаллыдан чыкты һәм Татар КВН лигасыннан чыккан әйбер ул. Мен анда бик очраклы рәвештә генә Роберт Исламов белән һәм Илшат белән, Рахимбай белән. Альберт белән түгелдер. Менә Альберт булмау аркасында мин бардым шунда. Нидер шундый бер рокировка булып алган иде. Менә шунда анда казаклар да бар иде. Ничек килеп эләккәндер аларында белмим. Менә Татар КВН лигасы дип бардык инде. Кызган Казан КВН командасы дип бардык. Без анда менә нидә бар иде? Кемәл ул? Агдеев. Агдеев Гөлбар инде КВН булган җирдә. Рамил әйе. Мен ул вакытта беренче тапкыр күргәнмендер инде. Ул миңа бер дә ошамады. Хәзер? Хәзер әйбәт ул. Хәзер ул үзгәргән кебек миңа. Ну, ул чыры ана менә компьютер. Ул үзе дә яратмый үзен, ул чырда. Әйме? Мин шундый усал булган инде, шундый саркастичный, шундый теге тештә була торган кеше булган инде. Безнең арада кеше яшәп кала алмыйдыр. Без аны үтерәдик дине, шәйнәп төкерәдик дип сөйлидер ул. Мен сиздем шундыйрак кеше икәнен. Мин теге тешне кысып түздем, дәшмәдем генә ул вакытта. Шуннан соң менә Рамилнең яңа версиясе барлыкка килгәч, теге түгәрәк күзлекле Рамил барлыкка килгәч, мин бик озак вакыт әле карап тордым аңа. Менә ул татар түгәрәкләрендә һәм башка җирләрдә менә бу әйдә шаяртлар башлангач, мин әйтәм, бу кылана микән, әллә дөрестән дә менә шушындый булып китте микән, теге зыялы. Үзгәр була бу шигайме? Әйе. Була икән. Хәтта ул очракта да. Менә шул бу Рамил турында булды. Менә шул КВН уйнарга килгән җирдән мин анда сары галстуктан идем, шәмәхә күлмәктән, теге күн плащтан, ниндидер стразылы, әллә нинди пират башы төшкән реминем дә бар әле минем шундый бляшкалы. Бу чаллыда. Нәрсә уйлап йөргәнмендер һәм алка, түгәрәк алка һәм ялгышмасам ул алтын алка иде. Теге неуловимые мстители бар бит әле. Әйе. Менә шундагы теге шигән баласы шикелле, менә шуныкі кебек, ул әбинең алкасы иде, минем бер кулакка киеп куйган. Шундый теге яхшы алка инде, калын. Һәм шунда мин шул көнне кич бер казак кызын узаттым. КВН уйнарга килгән. Без аның белән сөйләшергә чыктык, йөрергә чыктык. Шунда аралашкан вакытта алка дип сорады да, кайчан тактың, ишрәк шундый сорауларны бирде дә. Очень интересно, как у цыганского барона дип әйтте дә, менә шуннан ничектер барон дигән әйбер шуннан кирип китте. Бер кыз әйткән, казак кызы әйткән. Сиңа әйме? Сине кайтып сөйләгәнсеңдер инде дусларыңа, менә миңа шулай дип әйтте ул кыз дип. Ул икенче көнне дә кабатланды шикелле миңа. Каядыр теге кеше барында, пока баронма, сәлам баронма, менә шундый лиде, каядыр. Шуннан ләгеп калды инде ул, аны шикелле әйбер тиз ябыша. Ну, әйе, менә кара, Рахимбайның стерка иде, гомер буе стерка дип беләдер дип саныймын. Теге Робертныкы нинди булды соң? Аны бар име? Аның бер батут дигән бер нее бар иде. Үзе уйлап чыгарган булса кирәк, ниндидер шоу өчен нәрсә өчен шунда батут, балу, ниндидер шундый әйберсе бар иде. Баронга килгәндә, әлбәттә, ул шул казак кызы әйтте, ул сүздә юк, миңа бик ошады. Казак кызы түгел, теге әйткән сүзе. Һәм аның миңа тулайым берегүенә алга таба инде мин үземдә өлеш керттем анда. Почтага язып куеп, барон 666 яшь вакыт бит инде Instagramда. 666? Әйе, барон 666 белмим. Ул минем иң беренче чыгарган, теге булдырган
почта ящигі деп әйтегенде, электрон почта. Анда тұра Айбарон 666 деп, мен аңған ешектердігі иелешкенде, иқтибарды айтмеймін, ләкин қойсы вақытта күтмегенде иқтибар айтып қойышылар була. Мен сен айттың демейді, 666 нәрсе. Үркіп қоялар қойсы бір вақытта. Шул тура китере алмағаш, бұл исем алынған, манасы ярамай, манасында шулай ук нендедер теге дөрес әйбер күренмей, яки артык кыска дип әйткәннәрдер инде. Башта барон булган, шуннан ай барон булган, шуннан инде 89 дип өстәп караганмындыр, 116 дип өстәгәнмендер инде, шуннан ашу килеп 666. Анысына инде бер. Точно, андай буш булмаса бит. Үзгәртәсен тотасың. Аның тарихы шундыйрак. Берәүнең дә кулы күтәрелмәгән 666 дип куярга. 116лар, 16лар анда буш түгел иде дип хәтерлим. Ул да менә шулай киеп чыккан әйбер инде, махсус түгел. Машалла. Дуслар, татар телендә милли проектларны җитештерү җиңел эш түгел, ләкин сез безгә ярдәм итә аласыз. Сезнең өчен шундый мөмкинлек ачтык. Видео астында сылтамага басып, сез безнең проектка матди яктан ярдәм күрсәтә аласыз. Кайнатма. Дуслар, барыгызга сәлам. Бу Кайнатма подкасты. Без монда чакырабыз сәләтле һәм билгеле шәхесләрне, һәм бездә кунакта бүген Альберт Барон дигән кеше. Сез аны әлбәттә беләсез, чөнки ул телевизордан төшми торган кеше. Иде. Киттең хәзер. Телевидениедә минем кабатлаулар гына күренсә инде. Төшми дип әйтсәм була инде. Шу кешегә бит аңа аерма юк, тамашачыга. Таяның тасында булдың бит инде алып баручы син бер мизгел. Нәрсәсе шамады? Нигә шулай тиз киттең син анда? Әз булдың кебек тоела миңа. Мин син алып барганда бер тапкырына барып кайтканын хәтерлим. Була мин еш йөрим бит. Бер сезон булды да, шундан соң икенче сезон башында туктадым дип хәтерлим инде. Ул комплекслы сәбәп. Туган авылым дигән проект бар иде. Әле дә бар ул, аны Рүзәр алып бара. Менә ул Туган авылым проектының беренче сезонын без бергә алып бардык, 2 бригада булып. Мин штаттагы кеше түгел, мин шәхси эшмәкәр, һәм мин заказ буенча бу тапшыруларны эшлим, под ключ дип әйтик инде. Аны алып киләсең, тапшырасың, телеканалларны күрсәтә. Һәм сиңа шуның өчен килешү буенча акча түли. Бер сезонны без шулай итеп алып бардык. Юлчы проекты шулай эшләнгән иде. Юлчы бетте. Туган авылым проекты килеп чыкты, финанс табылып. Анда менә Рүзәл бер якта йөрде, мин бер якта йөрдем. 2 продакшн эшләде дип әйтик инде. Рүзәл таянбага таянып, мин үземә таянып дигәндәй. Һәм менә яңа сезонда Альберт безнең Рүзәл генә калачак, үзе безнең команда гына булачак. Сиңа мөмкинлекләр юк дигән сүзне җиткерделәр каналдан. Һәм бу проектны кем уйлап тапты соң? Монсысын. Туган авылымның? Ул Таянбаның үзенеке. Үзенеке. Юлчы шулай ук инде ул Таянбы акча табып үзе шулай оештырган әйбер иде. Аның концепциясе генә язылуда минем өлеш бар дип әйтеп була инде. Һәм гомумән юлчы буларак формалашуында. Туган авылым ул инде тулысы белән Таянбы проекты. Һәм монда инде килешүне узайталар яки узайтмыйлар. Менә бер сезон бетте, икенче сезонга килешүне узайтмадылар гына инде ул. Бик гади юридик яктан аңлаешлы һәм гадел дип әйтергә була инде. Һәм әгәр дә инде тарихи проектлар юк икән, тарихка кагылышлы проектлар юк икән, минем өчен төп эш булган, минем өчен кызыклы булган һәм мин кирәкле, файдалы дип санаган ул проект юк икән, миңа башкасы да кирәк түгел, андый булганда миңа таяр ноктасы да кирәкми дигән сүзне әйттем мин һәм тулысы белән бөтен нәрсәне тапшырып, шулай итеп читкә киттем дип әйтергә кирәк инде. Таянбадан киттем дип әйтә алмыйм, чөнки мин Таянбада эшләгән кеше түгел. Мин шул чакырып китергән. Эшләмәгән җирдә китеп тә булмый дигән. Аның менә сәбәбе шундый. Аңлашылды. Без син белән бүген бит инде амбиция турында сөйләшәчәк без. Һәм аның антонимы булдыксызлык дигән вариантны алдым. 2 тема бергә. Нәрсәгә дигәндә, күптән түгел генә елның ахырында мин Байбулатның бер киносын карадым. Беренче киносы. Син беләсеңме ул киноны? Беренче киносы диплом булар. Диплом эше буларак 0,5 дигән. 0,5 дигән киносын карадым. Анда синең энең булып чыга бит инде, төп каһарман. Һәм без моны карыйбыз, дусларыбыз белән. Булар көлә-көлә, шини-шини карыйлар. Ә мин бер мизгел елыйсларым килә башлады. Карыйсың да минем менә йөрәгем әрни башлады. Бу егет синең энең индеме шундый сәләтле булгандыр инде, шулай күргәндер инде аны Байбулат, герой дип алгачтын үзенең име. Һәм ул бит инде кино төшерәм дип йөри. Кино бу. Төшерәм. Мин кызлардан сорыйм, төшергәнсең киносын дип сорыйм инде. Юк диләр. Мәйтәм, котышкыч. Шуга дик
идеялары булып, шуга дик уйланып йөреп, менчә бер елда төшергән диплом эш бу. Бер ел тирә сулай. Ничә тапкыр килгән сезгә бай була, төшергә, име шунда, мәйтәм бу төшермәгән, име шундый йөрәк әрнәде. Ул ягы да бар. Бу диплом эшенең һәм ул вазгыять дип әйтгәндә. Айрат әле дә нәкъ шундый характердагы кеше. Аның халкы үзгәрмәде дип әйтергә була. Аның ул идеяләре әле дә булса яши. Мин аны ничектер теге үзе трагик яктан кабул итә дип әйтә алмыйм бердә. Аның режиссура ягыннан, режиссерлар, кинематограф ягыннан һәм бик үзенчәлекле кинематограф ягыннан Филининның фильмнары, мәсәлән, ул тик торганнан гына 0,5 дип аталмый инде, мәсәлән. Җыен ниләр анда Брессоннар һәм башкалар, классик музыка, ниндиеннән кирәк, фәлсәфә, Ницшелар һәм башкалар. Минем иң яратмаган шул немец фәлсәфәчеләре бик катлаулы булган хезмәтләре белән. Ул алар эчендә йөзә менә. Ул ярата, ул белә, ул аны укый, ул аны өйрәнә. Ул бик күп менә шул вакыттагы подкаст кебек әйберләр тыңлый, аудио китаплар укый, изләнә. Аның ул ягы бар әле дә. Ул миңа калса, әле дә булса үзенә шул потенциалны җыя. Һәм мин аны уйлыйм, ул кайчанда булса, барыбер дә тотыначак, һәм ул кайчанда булса, ул бәреп чыгачак. Әлегә теге критик масса җыелмаган дип кенә әйтә алам мин. Ну бу бит инде горе тума. Белгән саен син белмим дип уйлый башлыйсың. Мин әле белмим, мин әле әзер түгел. Ниндидер булдыксыз егет-кызлар талар да кино төшерәләр. Шулай булып чыга. Шулай булып чыга, кызганычка каршы. Ләкин моны иртәрәк аңлаган саен яхшырактыр һәр кем өчен. Мин үзем дә аны еш татыйм ул әйберне. Ләкин аны аңлап, ул егет-кызларга, булдыксызларга ачуланып йөргәнгә карап, синең эшең алга китми һәм синең потенциалың шуңа сарыф ителә генә. Аны инде иң яхшысы эшләү, булдыру дигән якка юнәлтсәң, нәрсә дә булса килеп чыгарга мөмкин. Кызганычка каршы бу дөнья нәкъ менә шул булдыксызлар кулында. Булдыксызлар инде әлбәттә креатив, иҗат ягыннан булдыксызлар кулында, мейнстрим дип әйтик инде. Менә шул бөтен нәрсәне дә берсеннән берсе күреп, бераз гына үзгәртеп эшләүчеләр бүгенге көндә дөнья тоталар, акча тоталар, аудитория тоталар. Һәм ул үзгәрмәстә дип уйлыйм мин. Һәм ул мәңгелек проблема шикелле. Элек тә шулай булган, минем моңа иманым камил. Бер нәрсә дә үзгәрмәй. Бер нәрсә дә үзгәрмәй. Бу дөньяны коткарып булмый димәк. Монда бер менә шул ачкычын гына белергә кирәк. Ул дөньяга яраклашмасаң, ниндидер бөтен кешене дә шаккатырлык гениаль әйбер язам дип йөрсәң, ул язылмаячак инде. Барыбер дә кассага дигән, төп тамашачыга дигән, һәм ул тамашачыга аз гына булса да орлык сала торган дигән контент ягын карарга кирәктер. Менә ул чын үлмәс классика дигән әйберне язып була, ләкин хәзерге көндә аны язсаң, аны беркем дә укымаячак. Ул бер 15-20, бәлкем 50 елдан соң гына күтәрелеп чыгып, кара шул бар иде бит әле дип, аңа күз салачаклар. Менә нинди үрнәк бар синең элеккеләрдән мәсәлән, менә ул классик, аны 50 елдан соң гына тотып алганнар. Шундый башка киләме сиңа ниндидер уй фикер? Менә син сорауны биргән шук, ни өчендер мин Гаяз Исхакыйны уйлап куйдым. Теге үз вакытында кадере беленмәгән, аннан соң менә аеруча хәзерге көндә Айдар Җаббаров аркасында дип уйлыйм мин аны үзем. Шушы Гаяз Исхакыйның әсәрләренә кайту, аларны яңадан сәхнәгә менгерү дигән бер этап башланды. Исхакыйны бит инде бик теге гади тел белән язган, бик җайлы әйбер дип әйтеп булмый. Мин әле дә булса тәэсирләнеп йөрим, менә ул ни белән? Тормыш бу белән. Ул бит инде аны ни дәрәҗәдә эш аңлап, эшкәртеп, шуны сәхнә әсәре итеп эшләп чыгарды бит инде. Миңа калса менә шундыйрак мисаллар инде ул. Гаяз Исхакыйның менә ул инкыйразы турында тора искә төшереп куябыз инде. Менә шул анализга кире кайту дип әйтүем. Беләсеңме, минемчә Исхакыйны гений икән аңлаганнар, шуңа күрә бит инде аны тыя башлаганнар. Теге аңлап. Бәлки бу чакта туры килми кебек менә. Аны белгәннәр, аны яхшы акыллы фикер итә торган кеше итик. Дөрес әйберләрне әйткәнне. Шуңа катырга тышканнар. Менә кем ул шуга тик сәер булырга тиеш шул чорында име, аннан соң хәзер генә аңлыйбыз без. Андый кешеләрне мин башка килмәенчәптер кебек тоела миңа.
Бәлкем аларның вакыты җитмәгәндер әле. Әлде. Бәлкем аларны эзләп таба Бәлки ул алмаганнар. Исхак хандыр. Без генә әле генә Алла сакласын. Бик шуңа калса диген. бик булырга мөмкин Исхак ханны кичәгенә искә төшердек. Бездә көндә Кичәгенә искә искә төшерәм яны. Менә бит инде шәхес. Онытып булмый торган. Онытып булмый торган әйе. Бар инде алар бар. Кичә без шулай ук барлап чыктык. Онытыла башлаган йолдызларны заманында сәхнә тоткан. Андый кешеләрне искә төшерү бик тиз түгел икән. Оказывается. Кемне килде? Кем мен башка килмәлеге? Ниләр? Гыйбашев мәсәлән. Теге Сәҗрасың. җырын әйтәләр, әниемнең туган көне бүген. Ярар инде әни елама. Ул име? Әллә мин, әллә син Гайфулла Авзалов бар тагын мәсәлән. Менә Ну, бу шундый исемләр. җырның бер җырның җырчысы. Бер җырның җырчысы юк инде, аларның башка җырлары да булган, без аны хәзер хәтерләмибез генә. Бараларның җырлары. Зөлфия Минхаҗева, Миләшкәемнең хәле ничек? Бармы әллә зорларың дигән. Менә шундый җырчылар. Миңа калса, бу синең сорауга борылып карасак та, шундый шәхесләр инде алар. Искә төшерәм дип кенә уйлап бетереп булмый торган. Ләкин тулаем алганда вазгыять мин үзгәргән дип әйтә алмыйм. Димәк, менә булып чыга шундый без барыбыз сәхнәгә килгәндә яки кайдар монда иҗатка килгәндә безнең амбицияларыбыз көчле. Ләкин бер мизгел я безнең чыннан да горе атума аркасында без бернәрсә эшли алмыйбыз. Я ирнә башлыйбыз булып чыга инде, я үзебезнең максатыбызны онытып, кайсыр икенче якка борылып китәргә мөмкинбез. Һәм шундый шәхесләр күп югалып баралар. Һәм менә амбицияләр, ул менә ул мышцтыр инде ул амбиция, аны көн саен ничектер эшләп торырга кирәк, аны ашатып торырга кирәк ул мышцаны. Амбицияны бик кирәкле һәм дөрес әйбер дип әйтмәс идем. Чөнки амбиция бар, мәсәлән, максатчанлык дигән әйбер. Үзеңгә максат кую һәм ул максатларга ирешә белү сәләте. Ләкин ул инде амбиция түгел дип саныйм мин. Минем өчен амбиция ул нәкъ менә бер нәрсәгә карамастан үзең теләгән әйбергә барып җитү, ирешү. Һәм бу очракта инде син ниндидер теге максатлар белән генә түгел, менә кеше башыннан китеп, төрле кирәкмәгән, ярамаган, әйтик билдән түбән, менә шуның шикелле әйберләрне кулланып, әлбәттә ул эшли торган алымнар, менә шулар аша ирешү. Әлбәттә ул амбицияле, әлбәттә ул карьералы булачак ул кеше амбициясенә күрә, ләкин ул менә шундый шалым миңа калса ул холыктагы. Шуңа күрә монда амбицияны түгел, нәкъ менә максатлар кую һәм ул максатларга ирешү осталыгы. Тырышлык дип әйтик инде, үҗәтлек, менә шул мускулны гел эшләтеп торсаң, бер нәрсәгә дә карамастан, аннан бер төрле нәтиҗә көтәргә була. Амбицияле булырга кирәк, пробивной булырга кирәк, сиңа мишәрлек җитми, сиңа берәр продюсер булса әйбәтрәк булыр иде кебек анда, синең акчаңны санап торырга бер аерым кеше кирәк. Нишләп күрмиләр икән, берәрсе күтәреп алмый икән? Менә шуның шикелле әйберләр арасында йөрү ул адашу гына булачак дип уйлыйм. Менә Казанда, син әйткән амбициозный кешеләр, аларны бит озак яши алмый. Алар бит бер тапкыр син кемнеңдер тотып китәсең икән, бит торала секундында. Һәм сиңа борылып та карамыйлар. Мин борылып та карамам ди кешеләргә аннан соң. Бер күтәрелеп китә алмаган кешеләргә бит. Юк, кемдер топтап, изеп киткән амбиция аркасында, мәсәлән, карьерасын үстерәм дип, кемгәдер аяк чалган кешеләр, андыйлар белән мәсәлән, бит тиз торала. Андый кешенең бу булай эшләгән икән, бу булай иткән икән, һәм андый кешеләр белән аралашасы килми. Казанда тиз торала ул. Тиз торала, ләкин кемдер алар белән аралашмауны, татарча әйткәндә, может себе позволить. Кемдер бу ситуациядән һәм ул колеядан бер кайда чыгып китә алмый. Бер матур әйтем бар, битеннән үпмәсәң, күтеннән үбәрсең дигән. Һәм ул хайран кешенең баш миендә утыра һәм карына сиңгән әйбер миңа калса, бу кеше белән тагын очрашасы булырга мөмкин, аның кирәк булуы мөмкин. Бигрәк тә инде индустрия турында сүз барса, медиа һәм башкалар турында сүз бара икән, ул бер 5 кеше белән талашырга мөмкин, аларны юк итәргә аяк чалырга мөмкин, ләкин ул 5 кеше урынына аны мактап торучы 15 кеше табылачак. Аның бер-бер дә даирәсе төрле якка үзгәрәчәк дип әйтим инде. Андый мисаллар. Кем белмим инде. Исемнәрен әйтәсең килмәсәң, барыбер ниндидер мисал бармы синең менә? Мин аңлап китсен өчен. Хәзерге көндәге актуаль булган, менә ул барсларда барган вазгыятны әйтер идем мин. Мен анда кемнең хуҗа, кемнең кол икәнен дә белмим хәзерге көндә, ләкин бит инде бар менә шул хуҗалар, оештыручылар һәм менә ничә елдан бирле шулар арасында йөргән җырчылар, алып баручылар һәм башкаларның
борылышлары. Шуннан килеп чыккан әйбер бит инде бөтенесе дә. Дәррәү кубып кемнедер фаш итмәкче булып карадылар. Аннан соң ул ничектер онытылып бетте. Хәзер тагын Радик машинда кемме кайтып төшкән анда. Аны бик яратып каршы алдылар. Хуҗалар үзгәргән. Без китәбез, без кайтабыз, без монда күчәбез. Менә шул бит инде. Интриги, расследование. Алар нишәп кенә бетмәде бит инде анда. Ләкин бөтенесе менә аралашмыйм дигән кеше дә юк алар белән. Концерт куйса, концертына да баралар, булып торсын, йөреп торсыннар. Ләкин менә шундый тормыш. Халык аны белми бит. Без синең белән беләбез. Тагын берничә кеше индустриядән белә ул бу кайнатма булган моментларын аларның. Халыкка менә ул артистлар аны күрсәтәләр телевизордан. Аны ротация радиосында җыры бара, ул танылган. Бер 10 көннән соң барс әйтә икән, бу җырчыны алып ташлыйбыз, булмаячак дип. 2-3 айдан соң кеше оныта аны. Оны әлбәттә. Тамашачы ул нишкәлекләр кирәк түгел чөнки. Ул менә ничектер үз ара барган хикмәтләр генә. Һәм андый очракта менә ул алып баручылар җырчыларны да аңларга була. Алар кая барсың инде? Менә бу шулай итте бит әле. Бу безгә шундый сүз әйтте бит әле, яки шулай итеп шундый гамәл кылды бит әле дип бурылып басырга аның мөмкинлеге юк. Чыннан да без Мәликәне хәтерлибез, Мәликә бары. Тутлар да аңа юл яптылар да куйдылар. Һәм куя ул Мәликә. Йөри ул, нисәр җырлап. Ләкин без аны барып белмибез. Кайдадыр инде белмим. Кайсы тирәдә йөри торган дөресен дә күренгәне юк. Медиа өлкә шундыйрак инде ул. Хәтта менә интернет чоры булса да, имитатта инде эшләй инде, сәләтле булсаң. Димәк, син сәләтле булмагансың. Булдыксызлык. Булдыксызлыкка килеп җитәбез. Яңадан. Но булдыксыз, мен ул сүзне мин бик яратам. Мен урысча еш кулланам, неудачник дип әйтәм мин. Һәм мин ачы телле, мин дусларыма да шулай әйтергә мөмкинмен. Менә эшләмәсәләр, сүз бирәләр икән, эшләмәсәләр, мин неудачник дим. Инглиз телендә л хәрфе loser сүзеннән. Үпкәләтәм әлбәттә, ләкин мин үземә шул әйтсәләр, мин тыныч кабул итәм аны. Чөнки чыннан да мине ул менә неудачник дигән сүз, ул мине батырмый. Юк, мин андый түгел. Мин хәзер күрсәтәм сезгә һәм амбиция уянып китә. Шул сүзне ишетсәм. Шуңа күрә мин ул сүзне яратам. Тәрҗемә иттем дә мин татар телендә булдыксызлык. Как будто уже андый түгел. Үпкәләтми кебек. Монда иң дөресе лузер дигән иң туры килә торганы миңа калса. Булдыксыз инде ул диагноз миңа калса. Ул кулыннан бер эштә килми торган кеше. Ялкау кешедер инде ул, күрәсең, бер эштә килмәгән. Чөнки кешенең бер сәләте булса да булырга тиеш инде. Ошауга булса да сәләте булырга тиеш инде. Аны һич югы. Булдыксыз булгач инде бөтенләй дә теге менә ни рыба ни мясо дип әйтәләр инде. Минем күз алдына шундыйрак нәрсә килә. Ләкин килешәм, ул сүз яки аңа охшаш сүзләр әйтелергә тиештер кешегә, һәм күзенә карап, йөзенә бәреп әйтелергә тиеш. Миңа мәсәлән ул тәэсир итә. Һәм ул миңа дөрес тәэсир итә. Чөнки мин менә килеп терелгәч кенә эшли торган гадәтем бар бөтен нәрсәне дә. Без барыбыз шундый бугай. Менә ул нәрсә дип әйтим инде аны, шартлаган шикелле мотивация бирә торган. Ул менә син 2 сәгать. Беләсеңме, мин шулай эшлим. Чөнки 2 сәгать вакыт булганда, син 8 сәгать булса, 8 сәгать эшлисең. 2 сәгать калса, 2 сәгать эшлисең. Нәкъ шулай. Лучше мин 2 сәгать эшлим. Менә ничектер шулай килеп чыга. Һәм менә шул 2 сәгать калмыйча торып, синең каядыр яшеренгән ниндидер белемнәрен, илһамнарың бер каяда селкенмичә тик утыра шунда. Нәкъ менә шул 2 сәгать эчендә син әллә нинди идеяләр килеп чыгып, үзең дә шаккатасың әле шуны укып утырган вакытта. Һәм шунда рухланып чыгып китәсең бераз җыелышка шуны сөйләргә. Шундай бер уйлап чыгарылды бит әле дип. Ул инде бер атна элек уйлап чыгарылырга тиеш булган. Кешегә әйтмәсәң аны. Атна буе уйладым. Сыйфатына караганда ул нәкъ менә атна буе эшләнгән әйбер шикелле. Иң кызыгы. Менә кара, син үзеңә менә нинди мизгелдә әйтә аласың? Менә мин монда булдыксыз, мин неудачник дип. Андый мизгелләрне мин бүлеп карый алмыйм. Чөнки минем караш бераз гына бүтәнчәрәк. Бар хәзерге мизгел, нәрсә булса да, менә хәзерге мизгелдән башла. Мин һәр вакытта да 0 дигән ноктаны үзем өчен билгеләп торам. Менә минем хәзерге нокта ул 0 дигән нокта. Шул 0 дигән ноктада мин кая да булса, теге 1, 2, 3, 4, 5-кә кадәр селкенергә тиеш. Әгәр дә инде зуррак узынлыкны алып карасак, так, мин мәктәпне битердем. Шуннан соң университетка киттем, шуннан аспирантурага кирдем, шуннан соң өйләндем. Менә монда бераз барып чыкмады инде. Узын ди белән карасаң, узын ара белән карасаң, анда бүлә башлыйсың инде менә бу әйберләрне. Минем өчен андый өзекләр юк. Шуңа күрә мин бик җайлы һәм үзем өчен чагыштырмача җиңел хушлаштым телевидение белән. Ул бит инде экраннан китү,
ниндидер теге танылганлык дигән әйбердән кеше күзенә күренү дигән әйбердән китү, бөтен нәрсәңне калдыру, тапшыру. Ләкин минем өчен ул проблема түгел. Әгәр дә күңел тартмый икән, теге могу себе позволить дип әйтәм инде менә бу очракта да. Борылдан булды рәхмәт сау булыгыз, мин киттем башкачарак юнәлешләрне карыйм әле дип. Бездә хәтта ТНВ гына булып чыга бит, шаян ТВга бармыйсың бит син эшләргә, телевизорга керәсең килсә. ТНВдыр инде. Күләмле, дөрестән дә зур аудиторияле, мөмкинлекләре булган һәм холдинг буларак эшләгән. ТНВда калган телеканаллар, алар шуның тирәсендәгеләр генә. Ну, хора, синең булсын и бюджет, мәсәлән, ниме? Хәсән бирә, мәсәлән, грант, яса телевидение, яңа канал. Дип, сиңа бирсәләр, син эшләреңме? Син андый кызыга торган әйберең бармы? Бар. Телеканал безгә дип инде татар халкына, миңа калса, менә культура каналына тартым. Рекламасы булса да инде ниндидер җүнлерәк рекламасы булган, сойлап алынган. Ләкин ниндидер классик контенттан торган телеканал җитми. Документаль фильмнардан. Камал театрының теге аларында бит бар интервьюлар шуларны тыгып, мәсәлән, аларның сыйфатлы кызык карады. Ансы, мәсәлән, тагын нинди сюжетлар белән кызыклы, каядыр барып, менә бу мондый бина, мондый тарихы бар дигән әйберләр белән име? Очерклар, документаль фильмнар, күбесенчә миңа иң җитмәгән әйбер ул документалистика. Сыйфатлы документалистика һәм тарихи контент. Татар тарихына кагылышлы, төрки халыклар тарихына кагылышлы нәрсә булсын шунда, без ул яктан бик сай. Ул бик начар. Ул бик начар күренеш, аның кайтавазлары әле булачактыр дип уйлыйм мин. Интернетта эзли башласаң ниндидер тарихка кагылышлы, кинохроникага кагылышлы әйберләр, Казанская студия кинохроники булган вакыттагылары бар. Аннан соңгысы нәрсәдер, каядыр, ничектер, кем саклый торгандыр билгесез. Шул ук менә универсиада кадрлары кирәк була башласа, кайчанда булса, аны инде шул тапсаң YouTube'тан табасың, YouTube булмаса кайдан аласың? Менә кемгә мөрәҗәгать итәргә? Архивлардан чыгару бик читен. Бигрәк тә безнең архив белән хәзерге көндә эшләү бик читен дип әйтәләр. Керә башласаң да дигән, табып табылмый, оцифровка юк, бер-бернең дә, шунысы да авыр. Гәрчә бөтен мөмкинлекләре булса да, шуңа күрә ул әле үзен сиздерәчәк дип әйтәм инде. Әле генә ул безгә кызык 60-нчы, 70-нчы, 80-нчы елларда, кайчандыр 2000-нчы елларда кем өчендер менә шундый яраклыкта булып күренәчәк. Дигәндә 2100-нчы елларда. Менә анда эзли башласалар, миңа калса инде читенрәк булыр кебек. Булыр ул менә җыен такмазалар, теләсә кем телефонга төшереп биргән, теләсә кайда төшерелгән шуның шикелле кадрлар өелеп ятачак төрле ниләрдә, платформаларда. Ләкин дөрес сыйфатлы итеп, дөрес камерага төшерелгән эталон кадрлар дип әйтәген, нәкъ менә кинохроника дигән әйберләр, киножурналлар эшләми бит инде бүгенге көндә. Ел язма дигән әйбер алып барылмый. Менә ул ел язма булырга тиеш. Менә шуңа корылган телеканал булса, хәт шунда элекеге шулык киножурналларны. Бүген без Татарстан Республикасының Кайбыш районында батыр игенчеләребез нишәнчедер меңенче тонна ашлыкларын Казан элеваторына алып шулай дип булса да сөйләп тора торган һәм менә шушы күренешне бер 20 минут дәвамында сөйләп бирә торган чын шундый геройлары булган. Менә безнең шундый сыер савучыбыз бар, менә безнең шул кешебез бар дип сөйләп тора торган форматтагы булса да бер нәрсә кирәк. Сиңа кирәк булса, ул кадрлар, син кадрларны ала аласың инде, име? Кадрлар юк шуннан да. Кеше китә бара. Ярар, җырчыларның более-менее фотографияләре бар әле. Ничәкле шагыйрь, ничәкле галим, ничәкле безнең теге медикларыбыз бар, име? Аларның фотографияләре юк. Син керә башласаң интернетка, кемдер эзләп, нә мондый вак-вак фотография булырга мөмкин ул. Табыр өчен гаиләсенә барырга кирәк, скан ясарга кирәк. Шуңа күрә аны ничектер дәүләт кәйткән имин, дәүләт эшләре тишке бутыла миңа, менә туктаусыз синең барга тиш фотосессия. Син чакыртасың көн саен бер 3-4 кешене. Килеп китә, туры утырган фотосы мәсәлән, ниндидер тышлыкка куерлык фотография булырга тиеш ул. Һәм үлгәч куллана торган. Үмин килешәм, бу шулай ук ел язманың бер элементы бит инде дөрестән дә. Тавыш үрнәкләре шул ук. Әйе. Шул ук Фуат абыйларның менә хәзерге мәсәлән Илдар Кыямовның тавышын кайдан алып булачак, киләчәктә кайдан ишетеп булачак, аның сөйләм тәртибен дип әйтимме шунда, сөйләм үрнәген. Ярар манзараны ачып карасынмы инделәр эзләп табып. Шунда сөйләп утырганын тыңласыннармы? Әллә аның берәр төрле махсус текст укып яздырган шундый тавышы булырга тиешме?
Менә логик басым шушы була, балалар. Менә пауза шушындый була. Менә карагыз, өтердән ничек итеп билгеләп уза ул. Дип әйтерлек бер төрле үрнәкләр булырга тиеш бит инде аның. Бу шулай ук ел язма, бу шулай ук җыю. Цифрлаштырылган генофонд дип әйтим мин шунда ул әйберләрне. Менә ул җитми, аңа кайчан барып җитәрләр. Без аңа барып җиткәнче инде теге ясалма зәхим барлыкка килде, метавселенналар барлыкка килде. Без анда юк, булмаячакбыз. Без әле теге иң гади сайтта эшли алмыйбыз. Булып чыга. Кызганычка каршы. Җеп, кемнең кулы барып җитерәче саңа, менә безнең хәзер теге балалар өчен Саф радионы эшләп йөри берничә энтузиаст кыз, име, акчасыз берничә ел эшләгәннәр алар. Тагын шундый ук кешеләр кирәкме булып чыгам безгә? Бөтен әйберне эшләргә. Әлегә шундый кешеләр өстендә тора барсы да. Шундый кешеләр өстерәп баралар. Менә ул кешеләрне кем дип әйтергә мин? Башсызлар. Башсыз, юк, алар булдыксызмы? Әллә аларның амбицияләре шул дәрәҗәдә көчлеме? Менә шул темага әйләнеп кайтсак. Ну, хатыны яратышын бәшгөләнсә, булдыксыз дип әйтәчәк. Әйе. Нигә син бәшгөләнсәң, син акча килми, нәрсә син эшлисең, вакыт сарыф итәсең дип, ирен ул әйбердән чыгарып бетерәчәк. Чөнки барыбер амбиция ират өчен барыбер. Ул фатир, машина белән билгеләнә. Әйе, җитеш тормыш, ул шуны тәэмин итәргә тиеш. Аннан соң булдыксызлык гына бирелсә дә була. Аннан соң әлбәттә. Монысы белән бәхәсләшеп булмый. Ләкин менә шундый гаилә өчен булдыксыз булып тоелган кешеләр үстерәп бара бүгенге көндә бөтен милләткә, телгә кагылышлы, мәдәниятка кагылышлы җүнле дигән контентны, җүнле дигән мөхитне шулар булдыра, шулар тудыра. Әйе, башсызлар, әйе, фанатиклар, фанат кына дип әйтеп булмый. Әйе, бик үк дөрес акыллы кешеләр түгел. Күп очракта. Күп очракта. Сәйерләр бөтенесе дә. Менә без нәрсә белән теге килешә алам. Тагын ул менә татар контент эшләгән кешеләр татар телен камил белми. Әйе. Кытыра шидер көн сайын чыгаралар име. Татар телләре камил түгел, ләкин Агдиевны әйтсәң дә. Әйе. Ул бит инде аны татар тел әле генә камилләшеп килеп бара. Белмәде бит ул элек. Эшли бит. Андый кешеләр системага сыя белми, миңа калса шуңа күрә алар бик тел кагыйдәләренә дә ул кадәр игътибар итмиләр. Минем татар теле шулай камил түгел. Шул ук Илдар Кыямов белән чагыштырсаң, яки Инсаф Абдулла белән чагыштырсаң, алар менә шын дикторлар һәм телевидениеның шын алып баручылары. Мин әле дә булса, менә мин сишәмбе дип әйтәм, мәсәлән. Әнче буласыз. Сишәмбе? Дип әйтәләр. Соңгысына. Соңгы иҗеккә дип әйтәләр инде. Инде сишәмбе. Менә мин сишәмбе дип, аны дүшәмбе дип, мәсәлән. Эзли башласаң, бәйләнерлек урыннар табып була дип әйтүем инде. Мин аны ничектер төзәтергә җыйм. Мин язган вакытта каядыр өтеп төшеп калырга мөмкин анда, каядыр нәрсәдер. Мин нокта куймам ахырдан. Менә ансы да булырга мөмкин миндә дә. Ул я онтыла, я хәреф үзгәрә, я нише шунда. Ул шулай китә, ул шунда чыга, аны ярар укыйлар инде. Ул кадәр теге хатаң бар дип әйтүче кеше юк, әлбәттә, ләкин күзәтелә шундый әйбер. Кагыйдә ул бик миңа яраклы әйбер түгел инде. Кагыйдә ятлап өйрәнү. Мин хәтерим тойын тасында булганда сиңа әйтәләр, текстны сиңа бирдек дисең, миңа кирәк түгел ул дисең. Соң әйе, мин шу Мин текст буенча әйтмәячәкмен барыр. Корсак каплап тору өчен кирәк иде инде ул папка миңа. Басып торганда. Бу бит сәләт. Шулай теге җыр теле булып чыга инде синең фикер йөртүең шундый тиз. Ул ялкаулык. Ул синең текстын әзер булсын өчен һәм барысы да тәртиптә булсын өчен сиңа алдагы көнне яки шул көнне 1-2 сәгать вакытыңны сарыф итәргә кирәк. Шуларны әзерләп чыгар өчен барысында шул текстларын тикшереп, нитеп анда. Текстны язасың килмәй икән. Менә булган телең белән сөйлисең инде. Килеп бастың, матур гына сөйләп чыктың. Ул менә шулай шомарган. Шулай зирәклек шомара. Әйе, ялкаулык аркасында зирәклек һәм тел байлыгы. Ялкаулар бит инде эттәре дөньяны алга. Әйе. Миндә ялкау. Без икебездә бер төр дигән. Менә ялкауны булдыксыз бит инде бер караганда ялкау кеше. Белмим, бик кызык сорау бирдең син. Амбиция һәм булдыксызлык дип. Монда килеп чыга хәзер амбициясе булган кешеләр, бик үк куллары һәм намуслары чиста булмаган кешеләр, булдыксыз кешеләр, булдыксыз дип саналган инде. Йөрин шунда бер тинтәк дип кул селтәгән кешеләр, алар киресенчә менә шул прогресс башында торучылар. Шулайрак килеп чыга. Беләсең, яхшы тандем булырга мөмкин. Мәсәлән, теге бик гений булып санаган үзен кеше мәсәлән име, һәм аның янында торырга тиеш шундый кеше, әйдә эшлелек булсын, әйдә болай да бетерәбез эшне дип әйтеп торган кеше булырга тиеш. Андый кеше булса яныңда бер мизгел туктыйсың.
Чөнки менә теге Лев Николаевич Толстой 10 тапкыр күчереп язган үзенең әсәрен «Война и мир» теге яхшыртам дип тырышкан. Хәзерге вакытта дип вакыт юк. Бәлки шуңа туктатырга кирәктер. Әйдә, җитте. Лучший враг хорошего, мен яткан әйтем, лучший враг хорошего. Мен аңламый дирем. Безнең журналның редакторы шулай әйтәдер. Лучший враг тимәгез дидер. Тимәгез, калдырыгыз, булай да әйбәт дип әйтәдер ул. Бу кирәк сүз кайчак. Чөнки син перфекционист булсаң, утырасың, казынып, әкме кирәк ул. Мен перфекционист түгел, ләкин идеалист дип әйтеп була торгандыр. Менә шушылай булырга тиеш, һәм бүтәнчә ярамый дигән әйбер бик көчле иде миндә менә шушы күзләргә кадәр. Менә шушы экраннан китүләр бөтенләй яңа баштан әлегә дә баягы 0-дан башларга кирәк дигән тагын бер 0-га килеп җиткәч, менә шунда үзгәрә башлады бераз карашлар. Һәм андый кеше барлыкка килде, Марсель Махмутов, режиссер, шоумен дип әйтим инде, педагог, театр училищесында укыта да, театрал, сценарист. Аның менә балансы әйбәт ул яктан. Әйе, мәңгелек өчен дә эшләү дигән әйбер кирәк, ләкин үз кесәңне дә онытып бетерергә ярамый. Безгә инде хәзер ни түгел, 18 яшь түгел. Барыбер дә гаилә дигән әйберне уйламыйча хәлең юк инде. Шуңа күрә идеаль тормыш дигән вакытта менә монда инде туктале, әйдә менә шушындыйрак проект эшләп алыйк әле. Аннан соң мәңгелеккә тотынабыз. Ләкин монсын эшләп куйык та, ул хәзер тиз эшләнә ул. 2 сәгатьтә син уйлап чыгардың, кирәкле акчаңны эшләдең, һәм киттең мәңгелеккә. Мөгаен бу бер дөресрәк юлдыр һәм дөрес рецепттыр дип әйтүем инде. Хаманда Соф радиосы шикелле акча юк, ләкин эшләргә кирәк дия йөргәнгә караганда, акчаны эшләү һәм шул акчаны үз эшеңгә, кирәкле эшеңгә юнәлтү мөмкинлеген үзеңгә эзләргә кирәктер ахрысы. Чөнки кайдандыр Исхакый заманындагы меценатларны табып алуы бүгенге көндә бик мөмкин реаль әйбер түгел. Ничә биткән микән ул безнең чыннан да бит элек бит шундый көчле меценатлар булган име? Хәзер алар юк кебек тоела. Хәтта менә Агдеевны алсак та яңадан, аның ниндидер кешеләре бар, проектка акча биреп бара торган, ул аларны еш үзендә әйтеп йөри, менә бу кеше миңа булышты, бу кеше безгә булыша дип әйтә ул име. Ләкин без аларны барыбер яхшы итеп белмибез. Әле бит меценат, ул менә меценат булган, аның исемен дә белгәннәр, менә Шамовская больница, аны Шамов төзегән инде име. Аны да беләбез без, истә калган. Хәзерге вакытта юк кебек тоела. Хәзерге вакытта ул дәрәҗәдә бай кешеләр. Нефть булып чыга шунда. Нефть грантлар. Ну бер зур компания. Исемнәрен белмибез бар кеше. Исемнәрен белмибез. Элек Татнефть дәрәҗәсендә булган байлар күбрәк булган. Бәлкем салым системасы, бәлкем түгел, салым системасы бүтәнчә булган. Закат дигән әйбер булган. Барыбер дә инде шул закат дия булса да, шундый әйберләргә сарыф иткәннәр акчаларын. Менә калса хәзерге көндә ул бит инде байлар бар, мәчет төзеткән байлар. Хәзерге көндә аның кадәр акчасы булган кешене күз алдына китерүе читен. Алар бар әлбәттә, Forbes исемлегендә булган татар егетләре. Ләкин алар инде күңелләре белән меценатлыкта түгел, күптән. Алар акча җыюда. Алар шуңа күрә Forbes исемлегендә инде мәсәлән. Башкаларның ул кадәр мөмкинлеге юк менә калса, менә күз алдына китереп карарга була, менә шушы Мәрҗани мәчете күләмендәге бина төзетеп чыгару өчен һәм ничектер әле шуннан соң җырлап яшәр өчен кешегә күп акча кирәк икәнлеген. Әле аның диварларының калынлыгын да исәпкә алырга кирәк теге материаллар бәясе ничектер дөресрәк чыксын өчен инде. Ул заманда бит әле ул. Аны хәзерге көндә бер үзе мәчет төзетеп чыгалган кешене табуы бик читендер. Бер-ике ел. Бәлки теге менә ул яңа буынны үстерер өчен әздән башларга кирәктер. Мәчеттән үк түгел, әмсән ну ярай 100 кеше җыелсын, 1000 кеше җыелсын мәчет төзергә. 1000 меценат сразу. Юк бит. Юк шул менә. Ничептер менә әйтәм бит, хәзер дәүләт ул барыбер контент өчен акча бирә, татар контент өчен. Әйе. Бик күп бирә ул. Но җитмәй. Тагы да кирәк булып чыгамсың. Ул контентлар һәм грантлар иң беренче чиратта килеп эләгә аның тәртибен белгән кешеләр кулына. Һәм күп очракта ул зур компанияләр булырга мөмкин.
иң нашар әйберләрнең берсе менә ул тендерлар дигән нәрсәләр. Аукцион, манда торги. Мәсәлән, шул ук Мәдәният министрлыгы игълан итә, менә безнең бар 5 миллион акча, без җыябыз проектлар, акча бүлеп биреләчәк, ләкин аның өчен безгә менә шу торги дигән әйберне уздырырга кирәк булачак. Бөтен кеше документларын, нәрсәләрен әзерли, кирәкле булган, тиешле булган, һәм башлана менә шул сатулашу. Кем азрак бәя тәкъдим итә. Шунда обязательно Татарстанга бөтенләй дә катышы булмаган бер кеше килеп чыга. Ул бәяне шул дәрәҗәгә кадәр төшерә. Ул аны ота. Әлбәттә, ул акчага бер нәрсә дә эшләргә җыенмый. Шуннан эзләп таба Татарстандагы шуны эшләргә мөмкин булган кешене. Менә сиңа шуның кадәр акча, моның кадәре миңа кала. Мин оттым, ә син эшлә. Ул менә аның шикелле ситуациядә җитәрлек. Ул акча бирелә, ләкин ул акчаларның сыйфатка дип барып җиткән адреслы рәвештә эшләнгәннәре шуның кадәр генә. Мәдәният министрлыгы моны беләмесең? Белә. Нигә ул аны эшләйди? Әлбәттә, ул бит инде федераль закон, ул шулай каралган. Дәүләт күзлегеннән караган вакытта ул дөрес. Азрак акча тотып, шундый ук ни эшләү. Шундый ук кубометрда булган, шундый ук метражда булган әйбер эшләү. 10 литр сөт эшли аласызмы? Эшли алам. 15 тә була ала. Мультфильм бар бит теге бер тире алып килә дә. Башлык тегүдә. Бүрек тегеләр анда. 7 бүректә тегеп була бит инде бер тиредән, ләкин нинди бүрек килеп чыга. Монда шул алар саннары белән эш итәләр. Контент дигән вакытта бигрәк тә инде татар телле дигән менә ул бит инде безнең өчен үзәккә үткән әйбер. Ул безнең өчен телне саклап калуның бер яшаганагы. Ул акча үзләштерү генә түгел. Ул үзеңнең теге эшеңдәге эгоны кытыклар өчен генә түгел. Мин шундый әйбер эшләдем әле, менә шундый подкастта төштем әле дип әйтү. Ул бит инде безнең өчен сакланып калу чыганагы. Ул безнең өчен бик мөһим әйбер. Менә ями нәрсә ул Таткультфест. Әле генә бит инде кайчан узган елда шулай булды, аңарчы да шулай булды бит инде. Ниндидер булан көтүчеләре фестивале оештыра торган кешеләр шуны отып, бу бит инде әкият. Шулар оттылар Таткультфест. Алар татарда түгел, алар татар мәдәният нәрсә икәнен дә белмиләр. Альтернатив музыканың нәрсә икәнен тәгаен белмиләр инде, татар альтернативасының. Ләкин бит оттылар, акчаны алдылар, да эшләде шул кешеләр. Алар аны килеп күрмәделәр дә хәтта менә шулай эшләнә инде ул. Дәүләт акча бүлеп бирә. Бу иң кычкырып торган мисалларның берсе, ләкин финанс ягыннан барсы тәртиптә. Уздымы Таткультфест? Узды. 5 җырчы булдымы? Булды. Халык килдеме? Килде. Акча күпме тотылган? Узган елдан 3 миллионга кимрәк. Афарин. Бит ул менә ни? Мондый мантык. Дебет кредит шугышу анда сыйфат дигән әйбер була алмый. Ул музейлар эшләгәндә дә, мәдәнияткә кагылышлы теләсә кайсы проектны аласың икән, анда нәкъ та шул. Әгәр дә син тендер дигән әйбергә килеп җиттең икән, анда башлана инде. Бу куркыныч әйбер. Миңа бу шамый. Ничек бетерергә? Ул бик куркыныч әйбер. Ул бюрократияның иң начар балаларының берсе. Алар бит чыннан да мин аларны жәллим, кабинетта утырган кешеләрне мин жәллим. Алар бит кабинетта утыралар, кагазларын карап име. Шундый яхшы кагазды. Мин шундый молодец дип утыралар алар. Чыгып кара. Шагышты бит теге тиен белән тиен. Барысы да тәртиптә бит инде. Бюджетлар бүлеп бирелгән һәм ул бюджетлар урынына барып җиткән һәм беркем дә бер нәрсәдә урламаган, игътибар итәргә кирәк. Монда закон бозу турында сүз дә була алмый. Барысы да бик дөрес эшләнгән. Ләкин бит менә сыйфатны ничек итеп үлчәргә? Мен шуңа мин шундый аларны жәллим. Алар бит мин аларга күп йөрилде. Мин йөрдем бит инде теге зебралар буенча йөргәнем, аннан соң татар халык ашлары буенча йөргәнем. Керәсең, алар белмидер. Ничек яши халык. Нәрсә аларны кайгырта халыкны. Алар нәрсә эшләгән булалар, тырышалар. Мин карыйм, алар шундый тырыш, шундый ачык йөзле. Хәзерге чиновниклар бик әйбәт кеше. Алар ачык, сине каршы алалар, сөйләшәләр синең белән. Һәм карыйсың, аларның күзләрендә бушлык. Демәк, аларда автоответчик эшли. Аңлап бетермиләр. Без йөрмибез, без сорамыйбыз. Аңлыйсыңмы? Күбрәк йөрергә кирәк, аралашырга кирәк. Алар безнең ничек булып чыга. Мин кешегә әйтәм, менә мин бу атнада, менә бу кешедә булдым, бу кешедә булдым. Ничеклектән син аргам дим. Аларга ләгеп була. Мин булганга күрә түгел ул. Чыннан да любой кеше керә ала анда. Аларга кереп сөйләшергә мөмкин. Ләкин моменты бар шундый. Алар сөйләшкәндә сүзне кире кайтарырга кирәк сорауга. Чөнки алар шундый итеп җавап бирә башлыйлар име? Шундый дип кызык сөйләр алар. Юк, мен туктагыз. Кире кайтыйк әле. Менә бу сорау белән килгән мин сезгә. Әйдәгез, менә бу сорауга кире кайтыйк дип, әллә ништәп кайтаргачтың гына алар уйди башлыйлар. Теге алар ничек шулай өйрәнгән фикер йөртүләре аларның.
Ничек итеп сине сөешеп бурып җибәрергә? Мен калсаларга алай дип килүче кешеләр хайран бардыр инде ул. Соба районындагы бер әби, ул мескен үлгәндер инде. Мин университетта укып бетергәннән соң депутат ярдәмчесе булып эшләп алдым. Дәүләт советы депутаты ярдәмчесе булып. Ул депутат Соба һәм Мамадыш районнарына карый иде. Округ буенча дип әйтик инде. Һәм гражданнар белән очрашуга нәрсәгә я Соба районы, я Мамадыш районына кайта идек без. Мин ул әбине тереләй күргәнем булмады. Ләкин ул миңа кадәр эшләгән ярдәмчедән миңа мирас буларак тапшырылган әби булды ул. Аны бөтенесе белә, иләр инде эштәгеләр. Ул менә шалтырату белән шөгыльләнә. Ул профессиональ рәвештә шалтыратучы. Аның гел давлениесе югары. Ул менә гел ширли. Аның балалары бар, ләкин балалар кайтмый, алардан сорамый ул ярдәмне. Аңа мунча мичедә алыштырырга кирәк булды. Аның коймасы да авырга тора иде. Оттыргач, мин эшләгән вакытта шул ни белән Геннадий Николаевич белән инде шеф дип әйтә идек инде. Ул үз акчасын биреп, әллә мунча миче, әллә койма, шундый бер нәрсә эшләдек. Инде менә ул хәл ителде, ул сорау. Аннан соң әле тагын 1-2 айдан соң яңадан шалтырата башлады. Әллә койма тоткач мунча миче сорады шунда, әллә киресенчә шунда. Менә ул чиновниклар миңа калса андый кешеләрне хайран күргәннәрдер. Әнсе бар шул. Прием гражданда мин аны аңладым, ниндирәк даирә була алганын. Ул әбине инде ничектер теге мыскыллап әйтүдә түгел, ләкин бар менә шундый. Аны бит мин нәкъ шундый әби булачакмын дип уйлыйм мин үземне. Чөнки бер татып алсаң, имандай берне алар эшли икәнен аңласаң, сен эшләттерәсең килә башлыйлар. Әйдәгез мин әлбәттә үземчә сорамыйм. Ләкин син аңлыйсың икән, монда нинди дөрестлек юк дигән әйбернеме? Һәм тотып бара башлыйсың. Менә хәзер син әйттең тендерлар турында. Мин тендерлар турында уйлый башладым инде, һәм моны битенчектер битергә кирәк. Ул белмим кайчан булыр, ләкин аннан бер татарлар гына, Татарстан гына зыян күрә дип әйтеп булмый. Ул иҗат өлкәсе өчен бик проблемалы әйбер ул. Чөнки аның шартларына бик күп әйтик залоглар кертеп була. Менә мәсәлән 5 миллион нем булырга тиеш синең. Теге обеспечительный дип әйтим мен инде, менә под залог. Син гарантия яки банковский гарантия булырга тиеш. Бик сәләтле Альберт йөрергә мөмкин, ниндидер шартлы. Уларны бик яхшы итеп эшләргә мөмкин, ләкин монда банковский гарантия алырлык кешеләр. Менә шул дәрәҗәдә үк инде киселеп кала. Менә бу кеше кала инде нисез. Бу кеше булдыксыз булып кала. Ә монда амбиция буенча эшләргә күнеккән кешеләр. Әйе, нишләргә менә моны туры сөйләшкәндә гел мин шуны сорау тора. Нишләргә, ничек җиткерергә безнең чиновникларга? Чыннан да алар итем ачык. Аларга киреп әйтсәң, әйдә нәблай эшлибез. Нәблай, блай. Җиткереп була. Проектлар белән барып кына дип уйлыйм мин. Әзер хәл итү юллары белән барып кына. Әйе. Алар өчен уйлап бетереп барсаң, менә шундый әйберләр бар. Менә шулай әйтсәк, шундый нәтиҗә килеп чыга дигән әзер ни белән килсәң, кейс белән килсәң, миңа калса, анда эшләр тизрәк китәчәк. Ә булай анда уларның да бит инде рутина дигән әйберсе җитәрлек. Аларның да кануннарны белмәгән кешеләре байтактыр. Бигрәк тә инде теге җирле чиновниклар арасында дип әйтик инде, муниципалитетка караган кешеләр арасында мәсәлән, нидер коммуналь хуҗалыкларга һәм башкаларга. Аларның теге отчетлары, фәләннәре, кәгазьләре булай да җитә, ләкин әзер әйбер белән килсәң, анда инде дөрес урынга кертергә, ярдәм итәргә мөмкиндер. Ходка җибәрергә дип әйтим инде. Ну, бар син генә эшли алмыйсың булып чыга, мин дә генә эшли алмыйм. Безгә булып чыга кирәк, менә шуның белән шашкан, янып йөргән кешеләр, һәм алар ничектер бер җирдә аккумулят, бер җирдә җыелырга тиеш. Менә IT парк эшләнгән, без IT паркта утырабыз хәзер. Монда IT-шнлар утыра. Бөтен IT-шнлар ВКонтактеда монда бар, кулын сузылган, Айрат Хайруллинда йөри монда. Кирәк икән шул сорауларны син бөтен эшли аласың. Бәлки ниндидер шундый йорт кирәктер иҗади кешеләр өчен. Бу дөрес фикер миңа калса. Менә хәзер һөнәрчеләрне җыймакчы булалар. Цумда дип әйтик инде. Безгә күрәсең кирәктер менә шундый иҗади кластер дип әйтимме шунда. Әйдә Камал театрын алабыз үзебезгә. Әйе. Бу әйбәт фикер. Рәхәтләнеп, анда бит шундый тарихи урын ул име. Йөрисең моңланып, көн саен тәсен эшли аласың. Иҗади гардеробны алып ташлап, анда коворкинг ясыйбыз. Һәрбер этажда, ниндидер бүлмәдә һәр кешенең үз кабинеты, проектның үз кабинеты, утыр да эшлә. Һәм сәхнәдә эшлисең, яхшы гына студия төшерә торган. Без монда ук сөртөнлек миңа калса.
кабинет дигән сүз ишетелүгә, менә һәрбер кешенең үз кабинеты дигән урында, Ну, кирәк бит ул, кайдыр утырырга. менә шул кабинетның ишеге ябылдымы, бетте инде. Камал театры эчендә үзенең дөньясы башлана, Камал театрының тышында икенче Ләйлә белән икенче Альберт карап торалар инде. Менә булардан битси ичмәсәм. Кабинетта ябылып куйдылар. Үзләренә булар Камал театры бинасын алып куйдылар. Вот там битси ичмәсәм кешедә. Ничек матур гына башлаганнар иде. Әзер Ярар. булдылар. Алайса open space булсын. Кабинетта самыз бер-беребезне күрәбез мәсәлән. Нәрсә эшләгәнен. Ләкин кластер буларак, менә шушы IT парк форматында эшли торган ниндидер бер урын әлбәттә кирәк. Һич югы, алар бит инде бер булып алдылар. Менә ул теге нәрсәләр, сменалар, угол әллә нәрсәләр. Менә Штаб не дисем син? штаб шикелле әйберләр. Ул исәнме юкмы штаб? Штаб ябылды. Кызык. Ләкин шундыйрак форматта эшли торган, һич югы җыелып сөйләшә ала торган урын кирәктер. Милли китапханә бәлкем шул урын булып формалашып килә торгандыр хәзер. Кайсы анда утырырга? Белмим шул. Юк, анда кахваханәдә генә утырсаң гына. Әйе. Ләкин менә шул формат якынайып килә торгандыр инде. Ниндидер бер урын җыела торган урын булыр. Без чыннан да шунда җыелабыз. Әйе, чыннан да шунда җыелабыз. Башка урын булмагач. Әйе. Кайдыр чыннан да яхшырак әйбәт урын булса, без генә йөри торган. Аңлыйсыңмы? Тагын ябып куйды теге. Без генә йөри торган. Ну юк инде, нәрсә безгә халык, туристлар. Туристлар кирәк түгел, әйе. Безгә кирәк менә безнекеләр кереп алсыннар, иҗади, ниндидер фикер җитә торган, ниндидер идеялар булган, кемнеңдер ярдәм, кемдер төшерә белә, кемдер монтаж ясый белә. Менә бөтен кеше бер аралашсак, идеялар кайнар ие, һәм нәрсә туры ие кебек тоела миңа. Һәм анда безнең генә яшь балалар, безнең яшьтәге кешеләр булган түгел, бик яшь балалар да, бик олы кешеләр дә китергә мөмкин. Татмеди шуның белән шөгыльләнмәй микән бүгенге көндә? Аларның да бит менә ул ниндидер медиа мәктәпләре, нәрсәләре булды. Аларның да блогер фәләннәр индиме шунда эшләр алар. нәрсәдер чыгара бит инде алар. Яна соң алар чыгаралар. YouTube'та бик күп проектлары бар аларның. Бар, алар шөгыльләнә, ләкин миңа калса бу әс. Һәм бу өстән төшерелгән кебек тоела. Кирәк астан янып чыккан кешеләр. Альберт дигән кеше чыга, мәсәлән, инесе эшли башлый. Шулай булса яхшырак. Аны эшлискәне Хайруллин да сөйә биргәне. Менә бу һәрбер мәктәптә эшләргә кирәк студия, һәрбер бала килеп, мәктәп булам сонда цензура. Була ди. Анди бала кисен анда төшерергә. Нәрсә кирәк аңа? Цензураны ничек аңлайсың инде? Сүгенмәсеннәр иң мөһиме. Чеп сүгенергә ярамый. Ну, ул яшьтә түгелдер инде. Яра, балалар сүгенмәсен, яра. Менә хәзер менә без эшләгән булсак, менә индер проектны анда сүгенү кертергәме син? Культура каналына әлбәттә юк. Мин кертер идем. Мин үзем сүгенә башладым хәзер. Соңгы бер 3 елда. Нинди яраткан сүгенүсең? Булай кеше барында әйтә торганнардан авызыңа төкерим, мәсәлән. Аны инде сүгенү дип әйт. Чыккыч сүгенү. Аны сүгенү дип әйтеп булмый инде. Иң еш кабатлана торганы универсаль сүз. Төрле интонация белән, төрле ситуация карата әйтелә торган нәрсә. Хәрфе белән. Әйе. Нәкъ менә шулай. Кайчан бетер икән бу дип уйлап, эш күләме күп булган вакытта, мәсәлән. Бер нәрсә төшеп китсә, тагын икенче төрле интонация. Төрлечә әйтергә була. Шуңа күрә иң еш дигәне шулдыр, яраткан дип әйтеп булмый инде. Ну, мин яраткан сүгенү ул анаңны. Ахырына кадәрме? Юк, менә шулай гына. Бу да катышкыч сүгенү. Яна курыкканда үзенә үзе чыга, анаңны шулай. Алар күп инде алай теге әйтеп була торганнар, хәтта кешеләрдә дин тактаңны, мәсәлән, шуның шикелле. Миңа калса, сүгенү сүзләре булырга һәм яшәргә тиеш, һәм әгәр дә ниндидер бик кызыгам эшләргә бер кыска метрлы фильм фикере бар, ул реаль ике персонажның шахмат уйнап утырган видеосы. Идеясын сөйлисең монда, курыкмыйсың урлауларын? Курыкмыйм, әлбәттә. Эшләп карасыннар, мин ул эшләп чыгарган кешенең күзенә карар идем аннан соң. Һәм ул кешегә нинди сүзләр язганнарын рәхәтләнеп укып чыгар идем. Әйдә сөйлә. Ике абзый шахмат уйнап утыра. Икесе дә олы яшьтә. Бу телефонга төшергән видео. Икесе дә дәрәҗәле кешеләр. Танылган кешеләр булмаса да. Шундый теге зур урыннарда эшләүче кешеләр инде. Берсе башкорт. Килеп чыгышы нәрсәсе буенча. Икенчесе керәшен.
Татарча сөйләшәләр. Һәм шахмат уйныйлар. Яраткан шөгыльләре шахмат уйнау. Булар инде пенсия яшенең теге ягына чыккан кешеләр. Һәм менә ни бит инде башкорт булган кеше ансы мөселман. Монда православие диндәге кеше утыра инде. Мәдәнеңне. Тегесе. Тагын бер. Ул шахмат уены гына түгел, ул сүгүне сүзләре белән ярышу. Һәм ул сүзләр кабатлам. Кабатламаска тиеш. Алар кабатламый. Юк, алар аны махсус эшләмиләр. Алар шахмат уйныйлар. Ләкин шул дәрәҗәдә кирип китеп уйныйлар. Һәрбер фигураны күчереп куйган сайын, нигә, мәсәлән, теге мөселман бит инде комган. Ул нинди сүзләр бит ул? Менә теге Шукынып кит. Шукынып ул аның кадәр йомшак әйбер юк анда бөтенләй дә. Ул аны әйтеп бетереп булмый. Әлбәттә инде менә шул концепцияны алып, шуны уйлап чыгарып, менә улай шахмат уйнау. Шәп, яхшы. Ну бу бит документаль кино түгел, бу художественный. Бу художественный кино, ләкин аның дәвамы бар. Ничек итеп бетәргә тиеш ул? Теге ахыры бетәргә тиеш секретарь кыз утыра ишек артында. Ансын татар. Тырнак буяп. Һәм нидә телевидениедә игълан итәләр пенсия яшен арттыру турында. Чираттагы анда пенсия яше тагын 5 елга 70-тән дип шигерелде. Бу абзыйлар инде пенсиягә китә алмыйча азапланып утыручылар үзләренең кабинетларында. Аларның бөтен булган шөгыльләре иртә белән менә шул теге сүгенә шахмат уйнау. Һәм алар аны ишетәләр. Телевизордан шул теге яңалыклар әйткәнен инде кулагына керә. Һәм бер-берсенә карыйлар да әйдә шашка уйлап карыйбыз. Һәм шашка белән яңадан башлана тик шул ниләр. Шундыйрак бер төрле ни белән домино, нарды анысы. Ләкин менә башлануы шундый. Башлану менә шул икесенең сүгенә шахмат уйнаганында ул тел байлыгы дип саныйм мин аны. Нәкъ менә аерып алып сүгенүле бер нәрсә эшлисе килү теләге бар ул бүгенге көндә. Бәлкем документаль итеп ниндидер фольклорга кагылышлы әйберләрне русларда бар бит инде, аны җыялар, туплыйлар андый. Аңлаталар жевать, жуй, хавать. Шулай аңлаталар. Баранда бик күп. Элек сүгенү булып саналмаган, хәзерге көндә сүгенү контекст алган сүзләр дә җитәрлек. Алар байтак. Һәм миңа калса, бу теге Дамир Исхаковның ни шикелле Камасутрага кирип китәргә теләгәне шикелле, татарча Камасутра язам дигән сүзе бар бит инде аның. Бу шулай ук бер татарча порно төшерән кеше кирәк әле безгә. Порно сук белмим кирәкмәстер. Нишләп шундый? Әзрәк кенә бар да әйбәт бара да, монсы кирәк түгел. Инде. Ни бер кирәк? Юк инде актрисалар да татар булырга тиеш бит инде. Бүгенге көндә безнең теге баш саны кимегәнне исәпкә алганда кем үзен шул бүтән кеше бер-берсен белә бит инде. Кем булыр икән ул дип борчылам инде. Юк инде, ясама фахим белән эшлибез. Шын кеше булмасын. Юк, шын кеше булмасан нәрсә кызыгы бар инде. Алла кызык түгел. Кара, монда бит без юрыйбыз име китапларда. Син ятасың юрарга? Яхшы. Алайса, безнең яңа сезон. Шуңа күрә яңа китаплар. Син безнең сезоныбызның беренче каһарманы булачаксың. Менә иш. Шуңа күрә менә, кара, Анары де Бальзакның хикәяләре. Так. Джек Лондонның хикәяләре бар миндә. Һәм әлбәттә Юнус Әхмәтҗановның татар халык ашлары. Шуны ашабыз. Шуны ашабыз әлбәттә. Әлбәттә. Әйдә, ничәнче бит? Башта сорау кирәк. Нинди сорау бирәбез китапка? Нинди сорау бирәбез? Кайчан дип бирсәң анда җавап табылыр микән инде? Булыр дип уйлыйсың. Бик киң бирә. Китап сораулар, җаваплар. Кайчан байырбыз икән? Байырбыз? Без икебезме? Юк, гомумән. Байлык нәрсә синең өчен? Менә әйдә, шуннан башлар. Ничә миллион акча? Елына бер 50 миллион. Елына кайчан 50 миллионнан артык. Ничәнче бит? 25. Так. Яхшы. Һәм елы? 8. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Казылыкны кайнар һәм салкын килеш өстәлгә кылбаса кебек, ләкин майы саклансын өчен калынрак гурап куялар. Димәк, бу сиңа туры килә бит казылык диеш.
Сен телевизиядан кеткенсің екен, ит сатасың енді. Әйе. 50 миллионлық. Қозылық сатыра керек. Мында дөреслек бар. Шакировлар утарының проектлары шул якка таба бара. Менә бит. Аллага шөкер. Демәк, син чыннан да менә бу синең юравың. Сиңа туры килә торган. Авыл хуҗалыгына йөз тотабыз инде. Алла сакласын. Рәхмәт сиңа бик зур. Рәхәтем чәчтек. Сиңа да рәхмәт. Көтелмәгән мәгънәләр килеп чыкты әле монда. Уйланырга җирлек бар. Кайнатма.